Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bugün sihirçiler, kurezeçiler turunda söylep gitesi kile. Yani İslam dini alarga niçik qarый, hem cemiyetke alardan fayda mı, yeyse zarar mı kile. Hem gumumen şuşu sihirçiler, kurezeçiler turunda Şeyh Salih Al-Fawzan'ның şuşu vaazından alıngan dersini jitkiresim kile. Birinçiden bilirge kirek, авыруулар iki türlü bula. Нинди генә авыру булмасын, ул iki türгә бүленә. Беренчесе ул тәндә, бәдәндә, җисемдә булган авырулар. Икенчесе ул йөрәк авырулары. Йөрәктә, иманда, шушы кешенең акыйдасында һәм Шейх Фаузан әйтә, шушы йөрәктә булган авырулар, алар күпкә куркыныч. Кешенең яшәдә, шушы дөньяда яшәүнең максаты булмаска мөмкин. Яисә һәр даим куркып яши, яисә ниндидер шушы йөрәктәге авырулар аркасында үзен һәр вакыт мәсәлән бәхетсез итеп хис итә. Һәм бу йөрәктәге булган авырулар бу дөньяда белән бәйле һәм ахирәт белән дә бәйле. Әгәр дәген кешенең иманы зәгыйф икән, әгәр дәген инде ул шушы диндә нык түгел икән, бу дөньяда даган аңа хәсрәт килә, һәм Аллаһ сакласын, ахирәттә дә аңа хәсрәт килә. Һәм шунлыктан без йөрәктәге авыруларга күбрәк игътибар бирергә тиешбез һәм аны күбрәк шифаларга тиешбез һәр даим. Һәм аны шифалау инде ул шәригать шифасы булырга тиеш. Коръән һәм сүннәттә булган дугалар белән, мәсәлән, эш күрүләр белән, ничек итеп Шейх Салих әйтә, иң яхшы шифа ул шәргый яктан булган эш күрү ди. Әмма тәндәге булган авырулар асылда ул бу дөньяда гына бәйле. Һәм әгәр дәген инде мөселман кешегә шушы дөньядагы авырлык килде икән, авырый икән бәдәне, шушы аның тәне, инде белсен, аңа яисә бик күп әҗерләр булачак, яисә инде аңа гафу, аның хата кимчелекләре булган булса, гөнаһлары булган булса, шулар гафу ителер. Яисә инде бик күп дәрәҗәләргә күтәрелер. Шунлыктан менә шушы йөрәктәге авыруларга китерүче иң зур сәбәпләрдән, иң зур шушы йөрәкләрдәге иманны зәгыйфләндерүче сәбәпләрдән булып тора менә шул сихерчелек, күрәзәчелек. Һәм хәзерге вакытта иң куркыныч афәтләрдән булып тора. Һәм гомумән алганда җәмгыятькә иң күп зарар, иң күп зыян китерүче менә шушы сихерләр, менә шушы күрәзәчелек. Кеше уйларга мөмкин, ничек инде менә без барабыз, берәр нинди авырлык булса, берәр нинди авырып китсәк, шушы кайбер кешеләр шушы сихерчеләргә, күрәзәчеләргә баралар һәм күбесе аларның шушы сихерчеләргә барганнан соң, күрәзәчеләргә барганнан соң үзенчә бер канәгатьлек алалар, канәгать булып калалар. Әмма асылда кешеләр белмиләр, нинди алар куркыныч афәткә бардылар, нинди куркыныч шушы иманны зәгыйфләндерүче әйбергә бардылар. Һәм гомумән алганда шушы менә сихерчеләр инде кеше аларга бара башлады икән, инде аларга һаман еш йөри башлыйлар. Алардан сихерчеләргә шушы кешеләрдән акча кирәк. Теге кешеләр инде барып кайттылар. Авыру булганнан соң, инде бер айдан, 2 айдан соң тагын да катырак авырый башлыйлар. Яисә күз тия, яисә сихерләнәләр, яисә җин керә. Һәм тагын шушы кешеләр шул ук сихерчеләргә барып, һаман шулар белән бәйле булып, шушы үзләренең шушы сихерчегә йөргән сәбәпле аркасында сихерләнгәннәрен аңламыйлар да. Һәм шулай ук шушы сихерләрнең төрләреннән берсе инде ул ир белән хатынны айыру, яисә инде кеше мәсәлән бер кешене яратмый, шул кешене күрә алмый, әмма көннәдән бер көнне инде ансыз яши алмыйм дип әйтә башлый. Бу шулай ук шушы сихерләүнең бер төре булып тора. Сихерчеләр алар һәр вакытта дагын шайтаннар белән эшли. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, сихерчелек һәр вакытта көфрлек белән бәйле. Ягъни шайтаннар, җиннәр
бушка гына бер кайчандагы сихерчегә булышмыйлар. Сихерче мәҗбүри рәвештә ширкме, яисә күферлекме кылырга тиеш, ягъни мәңгелек җәһәннәмгә кертә торган гөнаһ, шуны эшләсә генә, шушы шарт белән генә алар аңа булышалар. Һәм асылда шушы сихерчелек ул җәмгыятькә әйткәнебезчә бик куркыныч булып тора. Һәм ул безнең була сихер ике төрле. Беренчесе хакыйкый. Ягъни шушы сихерчеләр кемнегәдер сихер кылып, ул кешегә мәсәлән авыру килә, яисә хәтта кешегә үлем дә килергә мөмкин. Һәм иң еш таралганы ир белән хатынны айыру, мәсәлән, ир кешегә хатынына нәфрәт уяна, хәтта күрә алмаска мөмкин. Яисә инде киресенчә, кеше мәсәлән бер кешене шулай ук яратмый иде, күрә алмый иде, әмма көннәрдән бер көнне инде әйтә, мин ансыз яши алмыйм, аның өчен генә яшим дип мәсәлән әйтергә мөмкин. Моны өйрәнү ислам диненнән чыгара кешене. Бу безнең динебездә күферлек була. Кемдә кем шушының белән шөгыльләнә, ул инде ислам диненнән чыгып китә, һәм аның, ягъни шушы бик куркыныч гөнаһы мәңгелек җәһәннәм була. Шуңа күрә бу бик куркыныч булып тора. Һәм икенче сихер ул ялган сихер. Ул инде безнең хәзер вакытта фокус дип, яисә иллюзия дип, шулай дип тәрҗемә ителә. Кайчан кеше ниндидер фокуслар күрсәтеп, кешене шатландырып, анда көлдертеп, шуның белән шөгыльләнә. Бу шулай ук харам булып тора. Ягъни аны ярамый. Нигә дигәндә, беренчедән бу ялган булып тора. Кеше алдалый, ялганлый шушы аны карап торучы кешеләрне. Ягъни шушы ниндидер капчыктан анда күрсәтә, куян чыгара, чәчәк чыгара, кошлар очырта. Башта кешеләргә күрсәтә, анда бер нәрсә юк иде дип. Аннан соң шунда кулын тыгып, нәрсәдер әйберләр чыгара, күрсәтә. Һәм икенчедән бу көлү өчен, мәзәк өчен, шушы кешеләргә күңелле булсын өчен. Өченчедән инде бу шушы шөгыль белән шөгыльләнеп, кеше бушка вакытын үткәрә. Һәм моның сәбәбе булып тора, кеше гыйбадәттән ераклана, ерак була. Шунлыктан бу шушы фокуслар белән, иллюзиялар белән шөгыльләнү ул харам булып тора, әмма инде диннән чыгармый. Ягъни хакыйкый сихер кебек куркыныч түгел. Һәм хәзер кызганычка каршы шушы сихерлек, шуның кадәр итеп бөтен дөньяда бик күп таралган. Инде ул телевизорларда даган, гәҗитләрдә дәгән, хәтта кешеләр инде хәзер интернетта даган шушы онлайн сихерчелек бар икән. Инде хәзер кешеләр инде бөтен яктан күрсәтәләр сихерчелекне яхшы яктан. Әмма бу фақат шайтанның алдалавы гына. Шунлыктан Шейх Фаузан әйтә, имамнаргамы, муллаларгамы, гыйлем әһелләренәме ваҗиб булып тора шушы сихерчеләр турында гел сөйләргә, шушы сихерчеләрдән гади халыкны кисәтергә, чөнки алардан җәмгыятькә, шушы яши торган безнең җирлегебезгә бик күп зыян килә. Һәм шушы сихерчелек инде ширк таралуга, тәүхидтән ерак булырга сәбәпчелек була. Шунлыктан һәр даим шушы сихерчелекләрдән, күрәзәчелектән һәр вакыт кисәтү тиешле булып тора. Һәм сихер күферлеккә китерә дигән дәлилләрдән Аллаһ Субханаһу ва Тааля Әл-Бакара сүрәсенең 102-нче аятта әйтә: "Ваттабау ма татлу ш-шаятину аля мульки Сулейман, ва ма кафара Сулейман, валакинна ш-шаятина кафару юаллимуна ан-наса сихра." Алар, яһүдләр, Сулейман пәйгамбәр вакытыннан соң шайтаннар өйрәткән сихергә иярделәр. Әмма Сулейман күферлек кылмады. Әмма шайтаннар күферлеккә баттылар, кешеләргә сихер өйрәтү сәбәпле диде. Ягъни шушы Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтеп китә, шушы шайтаннар сихерне өйрәттеләр кешеләргә һәм күферлеккә баттылар шушы сихерне өйрәтү сәбәпле. Ягъни шушы сихерне өйрәнү ул күферлеккә китерә, ягъни ислам диненнән чыгарыла. Һәм шулай ук монда аятта дәвам ителә: "Ва ма унзила алал малакайни би Бабила Харут ва Марут." Бабил шәһәрендә Харут ва Марут исемле ике фәрештәгә иңдерелгән сихерне өйрәткәндә, алар әйтәләр иде: "Без сезгә фитнә генә,
сихыр өйрәнеп, көфөрлеккә батмагыз. Иннәмә нахну фитнәтун фәлә тәкфур дип әйтәләр иде. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы ике фәрештәне шушы шәһәргә җибәрде сынау өчен. Кешеләрне алар белә торып шушы көфөрлеккә батырлармы? Шушы фәрештәләргә әйтәләр иде. Без өйрәтә торган шушы гыйлем, шушы сихер гыйлеме ул мәңгелек җәһәннәмгә кертә. Ул фитнә һәм фәлә тәкфур. Шушы сихерне өйрәнеп көфөрлеккә батмагыз дип. Һәм монда дәвам ителә шушы аятта, һәм алар өйрәтәләр иде, ничек итеп ир белән хатынны аерырга. Әмма алар барысы да бер нинди зыян китерә алмаслар ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә. Ягъни алар өйрәттеләр, менә шушы иң куркыныч, шушы сихернең бер төре, инде ул ир белән хатынны аеру, яисә инде киресенчә башка бер-берсен сабыр итә алмаган кешеләрне бергә китереп, ягъни ансыз яши алмаулар, бу бик сихернең куркыныч бер төре булып тора. Һәм Аллаһ әйтә, алар бер ничә зыян китерә алмаслар ди. Әгәр дә Аллаһ теләмәсә ди. Ягъни кайбер кешеләр сихерчеләрдән кайберләр куркалар. Алар турында начар сүз сөйләмәгез. Менә сине сихерләргә мөмкиннәр. Юк җәмәгать, әгәр дә бөтен сихерчеләр дә җыелышып сиңа зыян китәргә теләсәләр, әмма моны Аллаһ Субханаһу теләми икән, алар сиңа бер тузан бөртеге хәтлек тәген зыян китерә алмаслар. Бу бик мөһим булып тора. Кайбер кешеләр куркалар. Менә сихерчеләр шуңа зыян китергән мөмкиннәр турында сөйләмик, булай эшләмик. Юк җәмәгать, сөйләргә кирәк, җиткергә кирәк халыкка. Шушы сихерчеләрдән ерак булсыннар өчен. Үзләренең йөрәкләрен бер Аллаһ Субханаһу Тааля белән бәйләсеннәр өчен. Үзләренең шушы иманнарын, шушы авырлык килгәндәме, яхшылык килгәндәме, һәр вакытта дагы Аллаһ Субханаһу ва Тааляга шөкер әйтеп, һәм Аллаһ Субханаһу Таалядан һәр вакытта да дуа сорарга тиешләр. Һәм аятта дәвам итә. Алар бу сихерне өйрәнеп, үзләренә зыян гына китереп, үзләренә бер файда да китермәсләр ди. Ягъни шушы сихер гыйлеме карап карасак, бер нинди дәген файда китерми, фақат зыян гына китерә аларга. Әйе җәмәгать, карап карасак, шушы сихерчеләр, алар бик байда яшәмиләр. Алар шушы сихерне өйрәнеп, шушы бу дөньяда ниндидер үзләренә рәхәт яшәүне эзлиләр, әмма карап карасак, алар шулай ук бик байда яшәмиләр һәм алар шушы шайтаннар аша ниндидер вазифага да бармыйлар, әмма алар беләләр, шушы ахирәттә аларны мәңгелек җәһәннәм көтә. Чөнки монда аятта әйтә, һәм алар сихерчеләр белделәр, кем дә кем бу гыйлемне алды, ахирәттә аларга бер яхшылык та булмаганлыгын. Нинди яман сәүдә белән үзләренең җаннарын саттылар. Әгәр дә алар белгән булсалар ди, шу аятта әйтә Аллаһ Субханаһу Тааля. Ягъни шушы бу дөньяда яшиләр, шундый зур дәрәҗәгә дә җитешмичә, бәхетле тормыш белән дә яшәмиләр, һәм ахирәттә аларны мәңгелек җәһәннәм көтә ди Аллаһ Субханаһу Тааля Куръән-и Кәримдә әйтә. Шуңа күрә бу бик куркыныч һәм кеше, ягъни ерак булырга тиеш шу сихердән, шу сихерчеләрдән. Һәм аларга шу җиннәр, шайтаннар булышсын өчен сихерчеләр, мәсәлән, Куръән-и Кәримнән мыскылланып көләләр, ягъни сияләр, яисә шуларны начар җирләргә ташлыйлар. Шушы вакыттан соң гына шайтаннар аларга булыша башлыйлар. Яисә шайтаннарга нидер корбаннар шалалар. Аларга Аллаһка тиешле генә гыйбадәтне аларга багышлап, аларга сарыф итеп, шул вакыттан соң шайтаннар аларга булыша башлыйлар. Һәм нинди яман сатып алу бу сәүдә дигән Аллаһ Субханаһу Тааля. Үзләренең җаннарын саттылар шушы сихерне өйрәнер өчен, шушы сихерне белер өчен. Һәм шулай ук Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәллям Бухари һәм Муслим җыентыгында килгән хәдистә әйтә, зур 7 гөнаһтан сакланыгыз ди. Сак булыгыз зур 7 гөнаһтан ди. Һәм аларны санап китә. Беренчесе ул ширк, Аллаһ Субханаһу ва Тааляга тиңдәшлек китерү. Икенчесе сихер белән шөгыльләнү. Өченчесе хаксызга кешене үтерү. Дүртенчесе риба ашау. Бишенчесе ятимнәр малын ашау. Алтынчысы сугыштан качу. Җиденчесе салиха булган мөэминә хатыннарны зинада гаепләү. Әгәр дә карап карасак җәмәгать, Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәллям башта ширктән башлый, Аллаһка тиңдәшлек китерүдән. Әмма икенчедән инде сихерне атый.
Кайберләр әйтергә мөмкиннәр, сихер бит инде шул ширккә китерелә. Ягъни кем сихер белән шөгыльләнә, инде ул ширексез булмый дип. Әмма монда ширкне әйткәннән соң, шушы сихерне яңадан кабатлый, нинди сәбәпле? Бу сихернең нинди куркыныч икәнлеген күрсәтер өчен. Ягъни шуның кадәр куркыныч сихер, инде ул зур 7 гөнаһка керә. Һәм шулай Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem сахих хадистә әйтә: "Иннар рука ва тамаима ва тивалата ширкун" ди. Шунлыкта ялган эш күрүләр, тылсымлы бүтиләр һәм нәшә ир белән хатынны айыру сихере ул ди ширк булып тора ди. Ягъни моннан ачык дәлил, кем шул сихерчелек белән шөгыльләнә, инде ул ширккә баткан була. Һәм шулай Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem'нең шулай сахих хадистә әйтә: кем сихерчегә, күрәзәтчегә барса, һәм аның әйткән сүзенә ышанса, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямгә индерелгән нәрсәгә күфер китергән булыр ди. Ягъни күферлеккә батыр. Расулullah безнең нәрсә инде? Ул Коръән, ул Аллаһ субханаһу ва тааладан вахи инде. Һәм кем шушы күрәзәтчегә, сихерчегә барып, аның әйткән сүзенә ышана икән, ягъни алар инде киләчәктә булачак әйберне сөйлиләр. Инде ул кеше, ягъни шушы Коръәнгә күфер китергән була, күферлеккә баткан була. Һәм кем шушы Коръәнгә күферлек китерә, инде ул мусульман булып саналмый. Һәм Муслим риваятендә килгән хадистә Расулullah әйтә: кем күрәзәтчегә барып, берәр нәрсә сораса, 40 көн буе намазы кабул булмас ди. Монда ягъни әйтелә, шундый кешеләрдән кемнәр барып ышанмадылар, сорарга гына теләделәр, шушы сихерчедән, күрәзәтчедән. Әмма шушы бару сәбәпле ышанмасалар дагын, инде аларның 40 көн буе укыган намазлары кабул булмас. Ягъни бу шулай ук нинди куркыныч икәнлеген күрсәтеп тора. Шунлыктан җәмәгать бу бик мөһим булып тора. Һәм һәрбер кешедәген белә һәм таный ала, кем инде ул шу сихерчеләр, күрәзәтчеләр. Нинди генә киләчәктә була торган әйберне хәзер сөйли икән, ягъни киләчәктә менә шул булачак, бу булачак, менә булай булачак дип, яшерен гыйлемне, киләчәк гыйлемне тарата икән, инде менә бу сихерче күрәзәтчелеккә керә. Чөнки без беләбез, шушы яшерен гыйлемне, киләчәк гыйлемне фақат бер Аллаһ субханаһу ва тааля гына белә. Хәтта Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям да белми иде. Аллаһ субханаһу ва тааля хәбәр иткәч кенә ул аның турында белә иде. Ягъни шушы киләчәктәге яшерен гыйлемне фақат бер Аллаһ кына белә. Хәтта шайтаннар дагын белә алмый. Алар сихерчегә җиткерәләр, шушы яшерен гыйлемне асылда шу фәрештәләрдән ишетеп, кайчан шушы фәрештәләргә шушы гыйлем килеп җиткәннән соң гына. Әмма асылда алар да белә алмый. Һәм гади генә мисал, шушы кем шу сихерчеләргә, күрәзәтчеләр турында ишеткәне бар, алар беләләр. Асылда шушы сихерче кешегә әйтә башлый, мәсәлән, бер кеше куркып килә икән сихерче янына, ул алдан булган гыйлемне. Мәсәлән, бер кеше куркып килде икән, менә мин куркыттылар ди, һәм сихерче әйтә: "Эт куркыттымы? Кара эт куркыттымы?" ди. Әйе дип кеше шулай торып аңа ышана башлый. Һәм уйлый кеше, әгәр дәгән инде бу сихерче белә икән инде кем мине куркытты, нинди кара эт икәнлеген, димәк инде ул киләчәк гыйлемдә белә дип уйлый. Әмма асылда шушы шайтаннар беләләр алдан булган нинди шушы вакыйгаларны һәм сихерчегә әйтәләр. Менә бу кешенең белән, мәсәлән, шундый хәл булды. Яисә әйтәләр, мәсәлән, берәр кешенең әтисе күптән үлде икән, менә синең әтиең шундый кеше иде дип, ягъни шушы атасын сыйфатларга мөмкин. Һәм теге кеше ышана башлый: "Ничек син аны белә алдың? Ничек инде син шул гыйлемне беләсең?" дип. Әмма асылда киләчәк гыйлемне белми. Һәм ничек дип хадистә килә, менә алар бер дөрестлек әйтәләр, шушы сихерчеләр, шушыны алдан булган вакыйга белән, һәм шушы бер дөрестлек белән 100 ялган әйтәләр кешеләргә. Шунлыктан бу зур кагыйдә булып тора. Киләчәктәге шушы яшерен гыйлемне белә фақат бер Аллаһ субханаһу ва тааля гына. Һәм шушы сихерчеләргә кем бара, инде алар асылда әйтәләр шундый әйберләр, мәсәлән, өеңә кайт тагын, мәсәлән, кара бер әтәчне табып шуны суй, яисә ак әтәчне суй, шуның, мәсәлән, элеп куй берәр кая, шушы менә авыруың китер, яисә инде тавык аяклары, төрле, мәсәлән, аңлашылмаган язулар, ниндидер анда бүтиләр, күз төшкәнме, яисә ниндидер амулетлармы,
Яисә инде кемдә кем бара, мәсәлән, ниндидер кургашлар коялар, мәсәлән, утта эретеп. Яисә инде ниндидер карталар ачалар. Мәсәлән, берәр кешенең сыерымы югалса, шушы картага бар ачучы кешегә барып, инде ул әйтергә мөмкин, кайда аның шушы сыеры дип, һәм монда дагы аларга шушы җеннәр булыша, шайтаннар булыша. Яисә, мәсәлән, кулда юрыйлар, яисә ниндидер башка әйберләр белән юрыйлар, мәсәлән, кахва беләнме. Шулай ук моңа керә йолдызнамәләр. Ягъни кешенең киләчәктә нәрсә буласын һәм, мәсәлән, кемдә кем шушы айда туды, мәсәлән, ул кеше арыслан, яисә анда үгез бузау, моңа менә шундый әйберләр була, бәхет була, яисә бәхетсезлек була дип әйтүләр. Бу шулай ук яшерен киләчәк гыйлемне белү, моны беркем дә бер кеше дә белә алмый, фәкать бер Алла Субхана Тәгалә моны белә. Әмма һава торышы, мәсәлән, белү, ул моңа керми. Нигә дигәндә, чөнки ул һава торышы бәйле метеорология дигән фән белән. Ягъни кешеләр өйрәнәләр шушы болытларның йөрүшен, шушы җилнең кайдан исүен, бу ягъни асылланган гыйлем. Әмма бу йолдызнамәләр, гороскоплар, кызганычка каршы, ул инде бик күп таралган, гәҗитләрдәме, журналлардамы, телевизордамы, инде хәзер кешенең телефоннарында дагы, өйләренә дагы инде шул афат кирип җитте. Алла Субхана Тәгалә безне ягъни моннан сакласын. Һәм Шейх Салих Аль-Фаузан әйтә, һәм кешегә ничек сакланырга соң шушы сихерлектән, шушы сихерчеләрдән, күрәзәтчелектән. Асылда кемдә кем һәр вакыт гыйбадәттә, дөрес гыйбадәттә, ягъни гыйлемгә, дәлилләргә асылланган, дөрес гыйлемдә, ягъни шушы гыйлемне Алла Коръәннән һәм Сөннәттән, һәм ничек итеп аны сахабәләр аңлаган рәвештә. Шул кешене белегез, Алла Субхана ва Тәгалә саклаячак ди. Һәм саклый торган шулай ук шушы сәбәпләрдән булып тора. Ягъни санап китәм. Беренче ул, мәсәлән, фәҗр намазына йөрү һәм аны җәмәгать белән укый. Ничек итеп Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ман салла ас-сабаха фил җама'a фа хуа фи зимматиллаһ." Кемдә кем җәмәгать белән иртәнге намазны укыды, ул Алла Субхана ва Тәгаләнең саклавында булыр диде. Һәм шулай ук Ихлас, Нас, Фәләк, шушы 3 сүрәне уку иртә кич белән. Шулай ук иртә кич белән уку Аятул Курсине. Шулай ук Бакара сүрәсенең ахыргы 2 аятын уку кич белән йоклар алдыннан. Һәм шулай ук дугалар кылу, иртәнге кичке зикрләр ди Шейх Фаузан әйтә. Һәм шулай ук бер җиргә килгән шуны дуга итү, Аузу биккалимати лиллаһи таммати мин шарри ма халак дип 3 тапкыр кич һәм иртә белән әйтү. Ягъни бу беренче мисаллардан булып тора, шушы ширикләрдән, күз тиюләрдән саклау. Һәм иң мөһиме инде җәмәгать шушы сихерчелектән, күз тиюләрдән, җин күрүләрдән, гомумән шу күрәзәтчелектән ерак булыр өчен ул динебезне, тәүхидне өйрәнү, тәүхидкә нык тотыну һәм аны даими рәвештә һәр вакыт өйрәнеп тору. Чөнки кеше әгәр дәгән шушы тәүхидне өйрәнүдә ягъни җиңел генә карый икән, мин инде аны өйрәнү дип әйтә икән, көннәрдән бер көнне ул онытылып китергә мөмкин, ягъни тайпылырга мөмкин шушы гыйлеме каты ныгымаган аркасында. Ягъни кешегә һәр даим шушы тәүхидне өйрәнеп торырга кирәк. Һәр вакыт тагын тыңларга кирәк һәм өйрәтергә кирәк. Белгәннәргә нәрсә син белдең, шуны җиткергә тырышырга кирәк. Матур иттереп дәлилләр белән, әхлак белән, әдәп белән, йомшаклык белән. Һәм иң шушы кешенең, мәсәлән, авырулар килә икән, бәдәндә булсынмы, яисә йөрәк авыру булсынмы, иң яхшы шифалардан булып тора ул шәригый яктан эш күрү. Ягъни әйтеп китәсем килә, менә хәзерге вакытта бик күп таралган кешеләр, мәсәлән, беләләр инде сихерчеләр анда, ниндидер аларны танып була, алар ниндидер, мәсәлән, мин киләчәкне беләм дип әйтәләр, күрәзәтчеләр, мәсәлән, яисә йолдызнамә, шу гороскоплар белән эшләүче кешеләр, ягъни алар билгеле. Әмма хәзерге вакытта чыга башлаган шундый кешеләр, мин эшкерәм, мин намаз укыйм, әйдәгез, сезне эшкереп алам дигән кешеләр. Һәм алар эшкерәләр, кызганычка каршы, менә ниндидер кургашлар кую беләнме, яисә ниндидер кирәкмәгән бөтиләр тагу беләнме, һәм әйтәләр менә шу язган ниндидер аңлашылмаган язулар, ниндидер менә шуны син алып куй, үзеңнең шу бер җиреңә дип, өеңә монда, кеше күрми торган җиргәме дип. Ягъни эшкерү, әйткәнебезчә, ул бик
иң яхшы шифалардан булып тора. Әмма шушы эшкерүнең дә үзенең шартлары бар. Әгәр дәгән эшкерү шушы шартларга туры килми икән, һәм Рәсүлебез саллаллаһу алейһи эшкергәнчә шу эшкерү түгел икән, шундый сыйфатлы түгел икән, инде бу җәмәгать шулай ук сихерчелеккә керә. Ягъни шушы сихерчелеккә керә һәм моннан ерак булырга кирәк. Эшкерүнең шартлары беренчесе ул шушы эшкерү Коръән аятләре һәм сөннәт белән Аллаһ субхана ва тааля исем сыйфатлары белән булырга тиеш. Ягъни Коръәндә нинди дугалар килә, шуның белән, яисә сөннәттә нинди дугалар килә, нинди эшкерү дугалары, һәм шул вакытта Аллаһ субхана ва тааляның исем сыйфатлары белән. Ягъни бу бик мөһим булып тора. Кайбер кешеләр ниндидер үзләренең ниндидер китапта язылган, берни дәлилгә таянмаган ниндидер дугалар әйтә башлыйлар, һәм аларның карап карасак, шушы дугаларның мәгънәләре дә булмаска мөмкин. Әмма асылда ул менә шушы җиннәрнең, шайтанның исемнәре аларны чакыруга керә. Икенче шарт булып тора, ул аңлаешлы телдә булырга тиеш. Гарәпчә, яисә инде кайбер галимнәр, Шейх Сулайман Рухайли кебек әйтә, үз телеңдә дә булырга мөмкин. Әмма бик мөһим булып тора, ул аңлаешлы телдә булырга тиеш. Ягъни кайбер кешеләр ниндидер тылсымлы сүзләр әйтәләр. Ниндидер мәгънәсез язулар белән, мәсәлән, анда әфсүн-төфсүн дип, ягъни инки-пинки, мустафинки дип шундый аңлашылмаган әйберләр әйтергә мөмкиннәр. Әмма асылда ул әйткәнемчә шу җиннәрнең исемнәре булырга мөмкин, ниндидер җиннәрнең башлыклары, шайтаннарның булырга мөмкин. Шуңа күрә бик мөһим булып тора, инде ул аңлаешлы телдә булсын, гарәпчә телдәме, яисә үз телендәме дип әйтәләр галимнәр. Һәм өченчесе шулай ук бик мөһим шарт булып тора. Шушы эшкерүче кешедә һәм эшкерелә торган кешедәге ышанырга тиешләр. Шушы шифаны бирүче фәкать бер Аллаһ субхана ва тааля генә. Әмма бу эшкерү үзе ул сәбәп кенә булып тора. Сәбәп кенә булып тора һәм Аллаһ субхана ва тааля теләсә шифа була, әмма Аллаһ субхана ва тааля теләмәсә, күпме генә кеше эшкерсә дәген, Аллаһ субхана ва тааля теләми икән, бер нинди шифа дагын булмый. Шунлыктан бик мөһим булып тора шушы менә 3 шартны белергә. Әгәр дәген сез эшкерүгә бардыгыз икән бер кешегә, ул булырга тиеш Коръән, сөннәттән шушы дугалар, шушы эшкерү Аллаһның исем сыйфатлары белән һәм аңлаешлы телдә, гарәп телендәме, яисә үз телеңдәме, һәм шушы ышану булырга тиеш, шушы эшкерү фәкать сәбәп кенә булып тора. Шифаны, шушы нәтиҗәне бирүче бер Аллаһ кына. Чөнки кайбер кешеләр әйтергә мөмкиннәр, менә мин шушы эшкерүчегә барган идем, менә ул булышты, әмма менә башка эшкерүчегә барган идем, аның эшкерүе булышмады, инде менә мин беренчесенә барам. Инде шу йөрәген шушы эшкерүче белән бәйләргә мөмкин. Менә бит булышты бит ул дип. Инде аңа гына барам, инде ул миңа тагын булышырга тиеш дип. Һәм җәмәгать шулай ук тагын насихат әйтеп китәсем килә, шушы менә сихерчелек, күрәзәчелектән ерак булырга, шушы менә әйткәнебезчә инде ул көферлеккә китерә. Ягъни Коръәннән дәлилләр, хәдистән дәлилләр күрсәтеп тора, инде бу көферлек була, кемдә кем моның белән шөгыльләнә. Инде ул бу дөньядагы рахат яшәмий һәм ахирәттә дәгән мәңгелек җәһәннәмгә керә. Шунлыктан без моннан ерак булырга тиешбез. Һәм шушы эшкерүләрне асылда, әгәр дәгән карап карасак, Рәсүл сәламның, сахабәләрнең тормышларына, асылда алар үзләре килеп мине эшкер әле дип хәтта сорамыйлар иде. Ягъни асылда алар үзләрен үзләре эшкерәләр иде. Хәтта кайбер галимнәр әйтәләр, башка кешегә килеп эшкер әле мине дип әйтү, ягъни ул мәкруһ гамәл дип тәген саныйлар. Асылда без Аллаһ субхана ва тааляга сорыйбыз һәм Аллаһ субхана ва таалядан гына шушы нәтиҗә булуын, шифа булуын, ягъни ышанабыз шуңа. Һәм шушы эшкерү нинди сыйфатлы була дигәндә, Шейх Салих Фаузан әйтеп китә, кеше мөмкин шушы менә дугаларны, Әл-Хәмд сүрәсенме, Нас, Фәләк, Кул һуаллаһу сүрәселәрен укып, үзенең шу авырткан җиренә укып, шулай дип, ягъни төкереп җибәреп, шулай итәргә мөмкин. Яисә инде шушы дугаларны укып, бер суга укып, мәсәлән, Әл-Хәмдне, Нас, Фәләкне, Аятул Курсиләрне укып, шуны эчәргә мөмкин, яисә үзенә кыйырга мөмкин. Бу менә шушы дөрес эшкерүнең сыйфатлары булып тора. Һәм Аллаһ субхана ва тааля безне шушы ширктән, сихерчелектән, күрәзәчелектән ерак әйтсен, безне алардан сакласын. Безнең җирлегебезгә, җәмгыятебезгә тәүхидне таратырга җиңеләйтсен. Шушы сөннәтне таратуга җиңеләйтсен. Һәм безнең барлык хата кимчелекләребезне гафу әйләсен. Чынлыкта ул бер үзе генә гафу итүче
рәхимле һәм рәхмәтле зат булып тора. Субханакаллахумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, әстәгъфирука ва атубу илейк.